110-й второй ударный. Да, то есть и многие, кто говорят, видят, и говорят, что человек, который рисовал, понимает, что он делал. Qozon Kremli foyesinde bugün күргәзмә эшләде. Анда Ленинград камалышын сүрәтләгән картиналар, архив фотолары, ул чорда кулланышта булган әйберләр урын алган. Аларны Рөстәм Миңнеханов ветераннар белән бергә карады. Камалыш курбаннарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Миллионнан артык кеше үлгән дип исәпләнә. Бу Бөек Ватан сугышы тарихындагы иң фаҗигале вакыйгаларның берсе. Солдатларның тиңдәшсез батырлыгы, ди Рөстәм Миңнеханов. Ленинградны саклар өчен барган бәрелешләрдә меңләгән татарстанлы катнаша. 45 меңе һәлак булган, 17 кеше Советлар Союзы герое, тагын икесе Дан орденының тулы кавалеры булган. Советская Татария приняла как родных тысячи ленинградцев. Десятки предприятий и заводов развернули работу по обеспечению фронта всем необходимым. Это поистине предприятие трудовой доблести. Все для фронта, все для победы. Память об этих героических страницах нашей истории жива в вашей памяти и памяти всех россиян. Вы являетесь вдохновляющим примером беззаветного служения Родине. Президент ветераннарга тасырның 100 еллыгы медальләре, рәхмәт хотлары тапшырды. Альберт Камяков хатирәләрен шигырь юлларына салган. Бомбежки, голод и разруха обстрелы часто канонат, но не сломили ни духа твоих людей бы Ленинград. Они работали, трудились, оборонялись как могли. Голодные, еле ходили, но духом сильные были. Мы выступаем много перед молодежью. Без яшьләр алдында күп чыгыш ясыйбыз. Аларга бәрелешләр турында гына түгел, безнең кебек балаларның шул котышкы шартларда ничек исән калулары турында да сөйләргә кирәк. Дәрвишләр бистәсендәге 101-нче мәктәптә ул тарихны беләләр. Монда ел сайын ветераннар белән очрашалар. Ленинградтан күченүчеләрне ул чакта шушы бистәгә алып килгәннәр. Мәктәптә Ленинград батырлыгына багышланган музей бар. Дивардагы рәсемнәрне шул көннәрнең шаһиты Сергей Карпенко ясаган. Финский залив, там Ладога. Ул үзе белән әбисенең фотосын йөртә. Ятим калган малаяның тәрбиясендә булган. Гомремне саклап калды, ди. Она меня спасла от смерти. Берсендә качып кына әз генә ипи кисәге алган өчен ул мине ныклап әрләгән иде. Аннары үзенең болай да шырпы кабы кадәр генә булган икмәк кисәген миңа бирә торган иде. Үзем хәтерлим, шуларның басында язып барам. Балалар и онагымда, онакларда укыйлар да дәвәни ничек түгдегез дип işlere geçerler ya. Фәвзия Мөхәммәтшинның гаиләсе 1935 елда Нурлаттан Ленинградка күченгән була. Алар да камалыш ачысын татый. 6 бала булалар, бер апалары үлеп кала. Кеше бик борчылды, бик кайгырды. Бадаевский складны җимерделәр, бомбиттеләр. Складтагы продуктлар урамда су булып агалар иде. Шул суны җыялар иде. Ул су сладкий суы, боллы суы. Бу көннәр турында сөйли алучылар елдан ел әзәя. Татарстанда хәзер Ленинград камалышында яшәгән 99 ветеран бар. Гөлназ Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.